241 хәдис. Ан Әби Хурайрата марфуган иза гатаса ахадакум фальюшаммитху джулу җалисуху. Әби Хурайра пәйгамбәребездән хәбәр итә, әгәр берегез төчкерә икән, кырыенда утырган кеше аңа ярхамукуллах дип әйтсен. Фәин зада аля саласин фахуа мазкум. Һәм бу төчкерүче өч тапкырдан артык төчкерсә, димәк ул чирли, авырта. Вә лә юшәммиту бәгъдә зәлик. Һәм моннан соң инде аңа ярхамукуллаһ дип әйтмәгез. Шуңа күрә монысы өченче мәсьәлә бу хәдистә килә. Әгәр синең янда утырган кеше төчкерә икән, беренче тапкыр төчкерә икән, икенче тапкыр төчкерә икән, өченче тапкыр төчкерә икән, шулардан соң һәрберсендә әлхәмдүлилләһ дип әйтә икән, аңа ярхамукуллаһ дип әйтергә кирәк. Аллаһ сине рәхимле булсын. Ләкин өчтән арта икән, мәсәлән, дүртенче тапкыр төчкерә, бишенче тапкыр төчкерә, бу очракта инде ул әлхәмдүлилләһ дип әйтсә дә, аңа ярхамукуллаһ дип әйтергә кирәк түгел. Димәк, бу аның төчкерүе авыру сәбәпле, чир сәбәпле. Өчтән тап, өчтән арта икән, аның бу төчкерүе, аның чирләве, ягъни авыруы сәбәпле. Аңлашылдымы? Аңлашылдымы? Дәвам итәбез.